Жиңу көне. Үткәннәрне искә алып, бүгенгесе өчен рәхмәт әйтә торган көн. Бу бәйрәм шоу-бизнес өлкәсендә читләп узмый. Кемнең бабасы фронтта шигырьләр язган, кем фашистларны пленга алган, кайсы җырчының бабасы Берлинга кадәр барып җиткән. Барлык сорауларга да җавапны алдагы минутларда табарбыз. Җырчыларны үз урыннары буенча урнаштырырбыз. Бу музыкаль каймак хит парады. Клиплар дөньясындагы гидыгыз мин Айрат Ильясов. Бу атнада популярлар рейтингын Мөнир Рахмаев ачып җибәрә. Җырчы хит-парадка 15-нче урыннан старт бирә. Җырның исеме Әминәле яшь. Әйтерсеңле күзгә карап Хушлаша кебек яшьлек, күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Әминәле яшь, утылмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Әминәле яшь, утылмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Дәрте яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картыннан күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картыннан күз яшьләрем тәгәри. Әминәле яшь, утылмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Әминәле яшь, утылмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Узып барган яшьлегемне ничек күп тотарга? Кычкыра мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Кычкыра мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Әминәле яшь, утылмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Әминәле яшь, утылмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Әминәле яшь, утылмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Әминәле яшь, утылмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Фәрит Низамиевның әтисе һәм әнисе ягыннан ике бабасы да сугышта катнашкан кешеләр. Фәрит аларның икесе турында да бик горурланып, сокланып, сәгатьләр буе сөйли алар. Мәсәлән, Нурияздан бабасы армия сафларында булганда сугыш башлана. Шуңа егет өенә кайтырга да өлгерми, туп-туры кайнар ноктага җибәрелә.
Яу вақытында 4 тапқыр яралана, госпитальдан гел түрлі полкларға жіберлі. Бүйік Луки білән Псковны азат итүдә катнаша. Әмінә 43 елда Фәритнең бабасын разведчик итеп билгелиләр. 1 ел ішінде ол 3 тапқыр тел алып қайта, яғни 3 тапқыр фашистларны пленға төшерә. Герой бабай бүтін батырлыклары үшін 2 медаль һәм 1 орденға лайыклы. Şaş tuzgıta deyip bilmedik Kayağına barasak hani göresek de Kışı küldürüple yürümedik Balanlarına gana kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanlarına gana kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Utırdım la büyük yar şiddine Sunun ağışlarını görmege Yazganlarına bulsa ireşir biz Şeşkeylerini şeşike ürmege Balanlarına gana kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanlarına gana kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Şanam ömür itülerge para bulup Balanlarına gana kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanlarına gana kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanlarına gana kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Bir kurdum da sina aşıp kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Min ağına nasip yaradır edip 13-нче позицияга бүген Рөстәм Галиев урнашкан. Рөстәм чын ир-егет буларак сугыш еллары турында фильмнар карарга ярата. Совет заманында чыккан кинолар, заманча фильмнарда анда кызыксыну уята икән. Ноутбукта шушы темага караган байтак кына коллекцияда тупланган. Рөстәм вакытын киноларга багышласа, без алдагы минутларда аның үзен карыйбыз. Күп еллар
Үткәннән соң очраштык тәүге тапкыр, син хәзер бит үзгәргәнсең, түземлегеңне таптың. Еллар яман үзгәртте, йөрәк хисләрем сүнәде, ялгыз башым яшәргә, йөрәгем инде күңеле. Еллар яман үзгәртте, йөрәк хисләрем сүнәде, ялгыз башым яшәргә, йөрәгем инде күңеле. Күзләреңдә бер сагышы бар, күзләреңдә бик моңсу, аңламыйча утырамын, ни күңелемдә борчу. Еллар яман үзгәртте, йөрәк хисләрем сүнәде, ялгыз башым яшәргә, йөрәгем инде күңеле. Еллар яман үзгәртте, йөрәк хисләрем сүнәде, ялгыз башым яшәргә, йөрәгем инде күңеле. Бейік жеңі күні Эльмира Сулейманованың яратқан бәйрәмнәрінің бірісі. Медальләр осқан ветераннар, солдатлар маршы, патриотик жырлар һәм төсле ленталар бұлар һәммәсе дә жыршының күңеленә хуш килә. Тик Эльмира Сулейманованың бәйрәм дип ял итәргә генә мөмкинчелеге юк. Ул бу сезонда соңгы сольный концертларын куеп йөри. Менә җиңү бәйрәмнәрендә җырчы әнисенең туган ягы Иске Ибрага юл тотачак. Сүз уңайыннан сугыш тамамлангач, аның бабасы Мәүлид Кашапов биредә мәктәп төзергә ярдәм иткән булган. Хәзер шушы мәктәп яныннан узган сайын Эльмира бала чак елларына кайткан сыман була. Ә без бала чактан Эльмираның яшьлек елларына күчеп, яшьлегем күлмәгән җырын тыңлыйк. Sandıklar açtım da taktım yaşlığımın külmegin, Kuluma aldım uyga kaldım tulaştı küngillerim. Yıllar ötken külmegimini giymegenimin de kebek, Yaratılgan şaklar bulgan siymegenimin de kebek. Yıllar ötken külmegimini giymegenimin de kebek, Yaratılgan şaklar bulgan siymegenimin de kebek. Barasam da külmegim sıymas indi, Şul külmekte şoklarımna qaytarıp bulmas indi. Külmegim taman idi, seni yanımda şaq idi, seni yanlarımda şaq idi, bəxtlərim var idi. Külmegim taman idi, seni yanımda şaq idi, seni yanlarımda şaq idi, bəxtlərim var idi. Külmegimnin tatlarım yuğdum bitmegen iken, Üttü bitti degen idim yoksul bitmegen iken, Bir de bitmi ütmi turgan kislerim bulgan iken, Janıga yatması yaralar bilen gümürler uzgan iken, Bir de bitmi ütmi turgan kislerim bulgan iken, Janıga yatması yaralar bilen gümürler uzgan iken. Эстрадыбызның төп блондинкасы Ландыш Нихматжановаға да чират җитте. Популяр җырчы үзенең фанатларына сюрприз әзерли, өр-яңа клип төшерә. Видео төшереләчәк җырның әле беркемнең дә ишеткәне юк. Ландыш аны сер итеп калдырырга булган. Гомумән интрига тудырырга дигәндә Ландыш Нихматжановага тиңнәр юк. Җырның исемен дә әйтми, клипның сценарий турында да дәшми, хәтта кайда төшереләчәге турында да бер сүз эндәшмәде. Озын сүзнең кыскасы, моның кадәр сер тудырганнан соң Ландыштан шәп клип көтәбез. Hazırinde
yarattım Min sina suyganim üzülüp janattım Yağımlı qaraşım Şu alta uylarım Tüze battı Tup-turu yüreğime suyuğu Hazirinde Uz-üzüme taballıyorum Tüze battı Tup-turu yüreğime suyuğu Hazirinde Min bitinin mehabetin kıl Şuraya bir dostlar Bu atnada popülerlar unlığına İlnaz Bak start bere. Mine indi nişe atna davamında ol yüreğim yana deyip üzgelene. Yüreği yanıp külge kalgançı sözüne üzüne tapşırı. 10. orun İlnaz Bak. Yüreğimden kaynar hisler Uğurgalı bağa ağa Senin için güne yaşayayım Şu yaktı dünyada Yüreğim yana Işanmasan yüreğimde kil şekil tutup kara Yüreğim yana Işanmasan yüreğimde kil şekil tutup kara Yılmayun kıyaş nuru Burçularıma deva Enik yalındırgan bulasın Yürek'e yasap yara Yüreğim yana Işanmasan yüreğimde kil şekil tutup kara Yüreğim yana Işanmasan yüreğimde kil şekil tutup kara Yaratsan sen gazaplama Pışılda kulağıma Yürek külge eylene bit Sular sip yakınına Yüreğim yana Şanmasan yüreğimde kil şekil tutup kara Yüreğim yana Şanmasan yüreğimde kil şekil tutup kara Hit paradның Шираттағы жыршысы Гүлназ Батталова. Жыршы қызның әбисі суғыш башланған елына туған болса, бабасына ул вақытта не бары 4 яш болған. Әміне әти-әнисінің әби бабалары турында, аларның суғышқа қатнашы турында Гүлназ әлләни білмей, тик бір әйбір аңа мәгълүм. Гүлназ Батталованың бабасы мәртәбәле мулла булган, аның ғәрәп тіліндегі қул язмалары бір буыннан икенчесенә олы балаға күшә килгән. Бүгінгі көндә Батталоваларның ғаилә архивында әлеге қул язма сакланган. Гүлназ төпчек бала булса да, қул язманы үзенә калдырырга, мирас итеп сакларга тели икән. Ә мирас турында сүз киткән икән, димәк Гүлназның җырына вакыт җиткән дигән сүз. Мирас. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп ушакны басарма, бәлки эссе ялкыннардан, җылы пардай күккә очарма. Сынауларга тулы дөнья, үз максатыңа син тугры кал. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыкма. Икеләнгән чакта барып бара, яңа таңнар ата бар, эзләрне яктырта. Мирас булып калган
Yazgı saf jir bular dawa Jil bilen mehabet daralar Su yakan tofrak hem hava Her vakit yeneşe bularlar Mağjizaga tulu dünya Ümitimni urehiga Alda yol ağır bulsa da Başkana soylarga aşıqma İkilengen şatla Barılıp qara Yolunu tırnar ota Barır izlerden yolunda Miras bula qalğan Ota babaday Balan barısı yoldan Biz atlayız alğan tapa 8-нче позицияда безне яшь башкаручы Рамил Аймыдинов каршыла. Рамил армия сафларында хезмәт иткән егет. Бу үзе мактауга лаек. Безнең эстрадада армияда булып кайткан егетләр берничә генә бертек бит. Өстәвенә Рамил коры җир гаскәрләрендә хезмәт итеп сержант дәрәҗәсенә ирешкән. Батырлык җырчы егеткә нәселдән килгән мөгаен. Рамилнең бабасы Бөек Ватан сугышында катнашкан булган. Белоруссия, Украина һәм Польша азатлыгы өчен көрәшкән. Кулы яралануга карамастан Берлинга кадәр барып җиткән кыю кеше булган. Күңлем акар бертеге, зәңгәр күктәй күзләре, кышкы сафлык бар үзеңдә шуңа нурлы йөзләре. Күңлем акар бертеге, зәңгәр күктәй күзләре, кышкы сафлык бар үзеңдә шуңа нурлы йөзләр. Күреп туй алмый күзләрем, келсине йөри күзләп торышылыр. Тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Күреп туй алмый күзләрем, келсине йөри күзләп торышылыр. Тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Бергә дуслар! Шарык бию, куллар белән биебез. Менә шулай! Серләремне сиңа шишәм ятка таралмаганга, йөрәгемне сиңа бирәм синсез тыралмаганга. Серләремне сиңа шишәм ятка таралмаганга, йөрәгемне сиңа бирәм синсез тыралмаганга. Туй алмый күзләрем, келсине йөри күзләп торышылыр. Тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Күреп туй алмый күзләрем, келсине йөри күзләп торышылыр. Тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Хай дуслар, без сезне ишетәбез, ардыгызмы? Демәк, алкышларыгыз, көчле алкышлар дуслар! Ничек мин башлады бәйтем, шарык бию бийбез. Кулларыгыз! Көчле алкышлар! Хан бергә бийбез! Музыкаль каймакны яшь башкаручы Алимә Сафина дәвам итә. Алимәнең бабалары сугышта катнашкан, әтисе Афганистанда хезмәт иткән. Алимә елда җиңү паркына парад карарга чыга. Кичен күздә алмый салют аттырганнарын күзәтергә ярата икән. Менә бу елда да 9 майда Алимә Сафина бәйрәм карарга планлаштыра. Башкаручы әлегә планнар кора торсын, ә без син янымда җырын бергәләшеп тыңлыйк. Yaşa deli sil, ümidlerimni akla.
Күннәр гүрләшәләр без бергә чакта. Балкытыр харчап кояш күңел күгендә. Яннарымда сине барда. Назларым, язларым тик сиңа гына. Елмаялар күзләремдә тик сиңа гына. Шатлык белән тулы булыр синең көннәрең. Яннарымда мине барда. Көннәр үтә алайда, көннәр үтә булайда. Син янымда шакларымда күңелләр шулайда. Гомер үтә алайда, гомер үтә булайда. Яратышып яшәгәндә рәхәт икән шулайда. Музыкаль каймакны Ришат Фазли Әхмәтов дәвам итә. Хит-парадта ул көткәнсеңдер әткәй исемле җырын башкара. Әлеге иштәлекле һәм моңлы җыр беркемне дә битараф калдыра алмый. Кешедә кызыксыну уяткан, популяр булганы өчен ул бүген 6нчы позициядә. Үткәнсеңдер әткәй, кайталмадым. Читтә йөртте язмыш юлларын. Сиңа атап җырым язылмады. Ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән саен акыл керә. Яшкерәсең әткәй төшләремә. Сагышларым тия йөрәгемә. Кайтып булмый ләкин үткәнегә. Кайткан сайын безне каршы ала. Үй каршында үскән миләше. Сагынабыз сине барыбызда. Кирәк чакта җитми киңәше. Еллар үткән саен акыл керә. Яшкерәсең әткәй төшләремә. Сагышларым тия йөрәгемә. Кайтып булмый ләкин үткәнегә. Рамазановларның ике яктан да бабалары сугышта катнашкан. Ризатның әтисе ягыннан бабасы беренчеләрдән булып гражданлык бурычын үтәргә киткән. Мөмкинчелеге булган саен фронтта күргәннәре турында хәбәр салып торган. Соңгы хатында Ризатның бабасы "Без Днепрны кичәбез" дип яза. Шушы урында тарих өзелә. Ни кызганыч, сугыштан башка бер генә дә хәбәр килми. Ризатның бабасы хәбәрсез югала. Ризат Рамазанов үзе тарих белән кызыксынган кеше буларак архивлардан бабасы турында мәгълүмат эзләп карый. Бармак очы кадәр генә дә хәбәр таба алмый. Ризат Рамазанов һәм аның тормыш иптәше Зинирә бүген 5нче урында. Җиңелгенә бирелмидер яшәүләр аңлашып. Үпкәлисе дә килгәли, бер-береңә кайвакыт. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Әрнетми
Музыкаль каймакны Айгөл Рахимова дәвам итә. Җырчы кызның да бабалары сугыштан читтән калмаган. Безнең тыныч тормышыбыз өчен бөтен көчләрен куйган. Конкретрак әйтсәк, Рахимовның бер як бабасы сугышта геройларча һәлак була. Ә икенче як бабасы Ленинград блокадасында катнашып, сугыш кырында яраланып кайта. Сугыштагы кыюлыгы һәм Ленинградта күрсәткән батырлыгы өчен медальләргә лаек була. Ә хит-парадка әйләнеп кайтсак, җырчы кыз бу атнада 4нче урында. Син янымда булганда җырым башкара. Бүген җиңүдән бары тик 2 адымда Диана Тажидинова. Сугыш темасын дәвам итсәк, бу җырчының бабасы турында да әйтеп узарга кирәк. Диананың бабасы корал тотып Берлинга кадәр барып җитә. Концлагердагы тоткыннарны азат итү өчен бар көчен куя. Тик үзенең исән каласына, сау-сәламәт килеш өенә кайтып җитәсенә генә ышанмый. Ятим балалар, ялгыз аналар, гаилә һәм дәһшәтле сугыш турында бик күп шигырьләр язып калдыра. Хәзер бу язмалар кадерле урында Тажидин уларның өйләрендә саклана икән. Диана аларга җан кертергә тели. Бабасының шигырьләреннән торган җыентык чыгарырга хыяллана. Дианага бу изге эшендә уңышлар теләп калабыз һәм сүзне үзенә бирәбез. 3нче урын. Язлар килде, күңелләрдә ташкан, исрәмин, шомарт исенә, без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм, исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү, исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Шымыр чәчәк, аткан язгы кичтә, бүләк иттең гөлләр бәйләме, мәхәббәтән исереп йөргән шаклар, көтеп алган сөю бәйрәме, исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү.
Алина Ахметшина үзенең нәсел тарихын яхшы белә. Кайсы бабасы ничәнче елларда сугыштан кайткан, нинди медальләр алган, кайсы батальонда булганын барысын да белә, барысы белән дә кызыксына. Кайсын туганнарыннан сораштыра, кайсыларын архивлардан укып белә һәм зур бер доклад әзерли. Кызыксынучан һәм тырыш кыз бүген музыкаль каймакның 2нче урынында. Жайылған күнімізде, елмаю yüzü бізде, әттиәнни отырасыз, ем беріп түрі бізде. Рәхмет әттиәнни дейбіз, туған жанлы итім бізні үстірген әрігізге. Әйе шол, шулай шол, үстірген әрігізге. Әйе шол, шулай шол, үстірген әрігізге. Biz қойғыда сыналғанбыз, әр біріміз туған үшін өлерлік туғандарбыз. Апа сіңіл інні абай бірсінен бірсі шәпшаны қойя қойсаңа да ярай. Әйе шол, шулай шол, қойя қойсаңа да ярай. Әйе шол, шулай шол, қойя қойсаңа да ярай. Әйе шол, шулай шол, қойя қойсаңа да ярай. Бу кан кыйгыш сугыш турында Аллага шүкер ишетеп кенә беләбез. Без сугышның бар авырлыгын үз өстендә тойган кешеләрне күргән соңгы буын. Ветераннарга хөрмәт күрсәтергә тиеш дип сөйләде Булат Нәҗипов. Булат бу атнада барлык конкурентларны да артта калдырган башкаручы. Аның кире бер мажырын бергәләп карап үтик. Син җаным икән, йөрәгемә сир иткән. Сине сагынган чагымда чәчкәләр тотып киләм. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Юк дидең дә син, әйләнеп кире киттең. Мин гаепле түгел җаным, йөрәк син диеп типтең. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Мин ничек итеп аңлатыйм йомыга күсүтеп. Тыңла инде йөрәгеңне, шикләрне читкәтеп. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Хит-парадның бу атна лидерларында билгеләдек, җырлар тыңладык, төрле клиплар карадык, батыр йөрәкле бабайларыбызны да искә алдык. Шушы урында минем миссиям тамам. Сезнең белән мин Айрат Ильясов идем. Киләсе очрашуларга кадәр пока.